Чираттагы кытлау хатыбыз иске кулатка бистәсенә аша. Бер сүзендә шәшми түкми әлеге язманы оқып китәсем килә. Минем әнием Фатиха Забир кызы Ахтямова бер гади гына авылда туып үскән. Аның кеше ватаны матур Кирюшкин авылы. Ул ишле кушлы гаиләдә икенче бала булып дөньяга килә. Үсеп җитеп Кирюшкинаның 8 еллык мәктәбен тәмамлагач, китап техникумында бухгалтер профессиясын үзләштерә. Укуы тәмамлангач, язмыш җиле аны үз районыбызга, иске кулаткага алып килгән һәм ул шунда бөтен гомерен уздырып барада инде. Эшләү дәверендә әнием колхоз ара төзелеш берләшмәсендә, коммуналь хуҗалыгында, агрожилстрой берләшмәсендә баш белгеч булып эшләп, лаеклы ялга чыккан. Бүген инде әниемә 70 яшь тулды. Бөтенебез дә бергә җыелып, яраткан әниемне һәм әбикаебызны 70 яшь тулуы белән тәбриклибез. Яраткан әнием, менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртән синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек. Хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың һәм безне дә шунарга өйрәтәсең. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әни дисәм, күзгә яшьләр килә, туктатасы килә вакытны. Аптырама, әнием һаман япь-яшь калса иде димен шул чакны. Әни дисәм, кешем, дәртем арта, шатлыгым да күбрәк тыела. Әни дисәм, балачагым кире кайткан кебек миңа тыела. 70 яшьлек юбилейга җиттең. Кирде гомерләрнең күзләре, тик барыбер миңа карагандай шул ук япь-яшь әнкәй күзләре. Ашыкма әле картаерга зинһар, мәңге яшә безнең арада. Әнкәй дисәк, яңа мәгънә белән яши төсле безнең җаннарда. Иң изге теләкләр белән улың Наил, киленең Галия, оныкларың Ләйсән, Эмиль, Илнар, Алина, Самир һәм оныкчыгың Руслан. Бу теләкләргә тормыш иптәшең Исмаил Абдулхакович, кыдагыең Рауза Хусаиновна, шулай ук Ахтямовлар, Биктимировлар, Альбиковлар, Магдеевлар гаиләләре дә кушылалар. Кадерле Фатиха Забировна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Йөрәгеңә күпме насыйган, син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч партлыклар. Яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч партлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе,
кадерини. Сен бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебе кадерини. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Кабул булсын кылган дуаларың, сикелтәле тормыш юлында. Сиңа булган барлык хисләремдә, рәхмәтемдә шушы җырымда. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар.